Казанда тек регби уенда булды дип аталган мәктәп лигасы ярышларының республика финалы узды. Яшь спортчылар спортның бу төре белән берничә ай гына шөгыльләнсәләр дә яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Укучыларга регби уены белән мавыгу мөмкинлеген Татнефтьнең хәйрия фонды гранты бирде. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Регби тәвәккәлләр, көчлеләр уены. Яшь спортчылар өчен тәк регби уенының куркынычсыз төре бар. Җиңелләштерелгән кагыйдәләр буенча бәрелешсез уйнау. Финалга көчлеләрнең дә иң көчлеләре чыкты. Анда республиканың 10 районыннан килгән командалар көчләрен сынады. Күбесе әле берничә ай элек кенә регби кагыйдәләре белән бөтенләй таныш булмаган укучылар. Хәзер үз районнары данын яклыйлар. Я их собрал, один возраст, и вот мы начали тренироваться. Мин командага бер яшьлекләрне җыйдым. Без шөгыльләнә башладык. Барысы да кызыграк була барды. Башка балалар да уенга тартылды. Менә шулай итеп яхшы уенчылар тупладык. Әле генә беренче уенда көндәшләрне оттык. Бу командалар өчен әле беренче ярышлар гына булуга карамастан яхшы уйнадылар. Уеннар югары дәрәҗәдә уза. Командаларның ярышка яхшы итеп әзерләнүләре күренеп тора. Әзерләнергә вакытлары да бар иде. Финал уеннары бик кызыклы булыр дип уйлыйм. Регби кебек спорт төре белән укучылар Татнефть хәйрия фонды тарафыннан бирелгән грант ярдәмендә шөгыльләнә башлады. Проектның максаты яшьләрне спорт белән кызыксындыру. Мы провели обучение в 10 районах Республики Татарстан учителей физической культуры. Без республиканың 10 районында гомуми белем бирү учреждениеләренең физкультура укытучыларын әзерләдек. Шуннан соң регби белән кызыксынган 10 мәктәпне сайлап алдык. Грант нигезендә аларны мәктәпләрдә тек регби дәресләре өчен кирәкле җиһазлар белән тәэмин иттек. Зона ярышлары узды, хәзер финал ярышлары бара. Турнирда җиңүчеләр республика данын бөтен Россия этабында яклый. Айзилә Батырханова, Ия Кислицына, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.